Хәерле көннәр, мөхтәрәм милләттәшләр. Җәй фасылының тәмамлануына санаулы көннәр калып бара. Бүген 22 август. Шушы матур иртәдә уянып, үзенең юбилейлы туган көнен каршы алучы якташыбыз, иске кулаткы егете Усманов Илзар Рестамовичны экраннар алдына чакырасы килә. Бүген газиз әти-әнисе Найла Рахимҗановна һәм Рөстәм Касымович Усмановлар аны аеруча җылы кытлау кочагына урап алырга телиләр. Яраткан, төпшек улыбыз Илзар. Менә сиңа да 300 ел вакыт узып, юбилей ишек шакый. Бу матур мизгел. Ләкин без әти-әниең өчен һаман да син шундый ук кечкенә малаебыз Илзар булып каласың. Хәтерлибез синең беренче аваз салуыңны. Аннары сиңа дип иң матур исем эзләвебезне. Матур итеп тәпи йөреп китүеңне. Беренче сүзләрең, тәүге җитди адымнарың. Барысы да нык истә балам. Хәзер инде син бу хәлләрне үз балаңда күзәтәсең. Әйе, бер урында басып тормаган вакыт кешене улыгайта. Тик 30 яшьтә ир-егетләр бары чын мәгънәсен аңлап кына дөньяның яши башлыйлар. Синең атлар җигеп, җилдә җитез йөри торган күркәм гомер мәлең. Бу чак барысын да булдыра аласың кебек тоела. Нәкъ менә бу вакытта кеше үз алдына күп бурычлар һәм максатлар куя. Без дә сиңа шуны ук телибез. Бел, син безнең горурлыгыбыз, гаиләңә тынычлык, бәрәкәт телибез. Киләчәк гомерең матур булсын. Нәни генә улым иде. Бүген 30 тула. Шундый матур мизгелләр ул, балам, бик сирәк була. Ата-ананың теләге тик яхшылык балага. Үз баласын бәхетле күрү иң зур бүләк анага. Ни теләгәнеңә иреш, җитсин ни бар үрләргә. Язмасын бу тормышта ул кайгы хәсрәт күрергә. Хатының сине яратсын, шатландырсын балагыз. Иң бәхетле, иң кадерле шәхесләрсез булыгыз. Кадерле Илзар Рестамович, әти-әниегезнең теләкләре матур, нәкъ алда сайлаган җыр сыман. Барысы да кабул булсын, ә музыкаль бүләкне бергәләп тыңлыйк. Шатылагымнан йөрәгемнең ярсуын, беренче кат елмаюың сеңеп калды күңелгә. Хәтерлимен сәфәр чыккач, ашкынганын күрергә. Улым диям, горурланам, синдә минем киләчәк. Улым диям, бәхет телим, шатлык булсын күрәчәк. Улым диям, горурланам, синдә минем киләчәк. Улым диям, бәхет телим, шатлык булсын күрәчәк. Бүгенге бәй колагымда әнә диеп әйтүең. Хәтеремдә курка тәпи атлап китүең. Беренче кат чәчәк тотып киткән чагың мәктәпкә.